Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Япон тауларыннан, Цукуба-сан тауыннан башлап җибәрик. Тау белгече, Алсу, сүз синдә. Цукуба тауы бездән бик ерак түгел, Токиодан бик ерак түгел генә урнашкан, Ибараки префектурасында урнашкан. Иң якын тауларның берсе дип әйтергә була инде. Һәм 100 данлыклы Япон тауларына кергән иң тәбәнәк тау. Гадәттә 1000 метрдан өстәрәк инде. Бөтен таулар да 1000 метрдан өстәрәк таулар. Бу 100 тауга кергән. Бу иң бәләкәе 877 метр гына. 877. Бу тауның менә ике югары ноктасы бар. Түбә, түбәсе. Түбәсе бар. Ике түбәсе бар. Ике Бер түбәле. түбәсе иң биеге хатын-кыз дип атала инде. Хатын-кыз түбәсе, иң бәләкәе ир-ат түбәсе. Ансы 871 метр. 6 метрга бәләкәйрәк. Нигә Берәүгенең. хатын-кыз биегрәк? Биегрәк, менә шулай. Хатын-кызлары биегрәк, значит. Япониядә хатын-кыз алып бара бер нәрсәне. Хатын-кыз, Хатын-кызның кулында. Япония. әйе. Шуңадыр дип уйлыйм Бу мин дә. элеккедән калган ышаныч. Теләкләр кабул була бу тауда. Шуның өчен күп кеше менә, шушы тауга менәләр. Карале, Җәйге мәктәп менәләр. тауга менү Япониядә бик популяр бит инде тауга менү. Әйе. Тауга менү бер гыйбадәтханә кебек. Гыйбадәтханә кебек, әйе. Әйе, менә гыйбадәтханәләргә дә карыйм да, бөтен гыйбадәтханәләр нидә? Тауда урнашкан. Тауда. Иң түбәсенә ясап куялар. Теге дога укырга шундый юлны узарга кирәк дога укыры өчен. Менә Аллаһ Тәгаләгә югарырак менеп, якынрак киләләр. Югарырак менгән саен алар якынрак кебек кынаялар, якынаялар, әйе. Якынаябыз дип ышаналар инде, шундый ышаныч. Әйе. Теләкләр кабул була дигән риwаять йөри. Шуңа Ярый. ышанып менәләр инде. Бу тауга менергә була фуникулер белән дә. Бик теге аяклары авыркан кешеләр, мәсәлән, бик менәселәре килә икән, Әйе. бик җиңел генә менергә дә була. Җайлыймы? Теге бик Әйе, бик җайлы. биек булмаганга күрә җай. Әйе, бик тә түгел, менә бик җайлы инде, бик якын да бит инде бөтен кешегә. Мин менә бу тауга бер 3 тапкыр бардым бугай инде. Мин аңа йөгердем әле. Башка ерактан ук, иң ерактан ук барып, шушы тауга кире кайттым. 25 километр бугай. Тауларның түбәләреннән йөри-йөри, шушы тауга кире кайтып, шушы таудан төшкәнем бар. Менә 2 тапкыр шулай ясадым. Болай беренчесендә инде шул иң популяр юлдан мендек. Токиодан ничә километр бу? 100 километр чамасыдыр. Туристлар да бара алаймы? Әйе, бар алалар. Астында, тауның итәгендә Цукуба храмы урнашкан. Бик данлыклы. Бу артыңда ни күлме ул? Елгамы? Елга. Моның төрле бу икенче ягыннан, Токио ягыннан караганда болай күренми бу. Токио ягыннан караганда бу биек ягы, хатын-кыз ягы уң якта. Гел бу икенче яктан төшерелгән фотография. Икенче Фуджи дип атыйлар. Ошаган, мин дә шуны әйтмәкче. Әйе, икенче Фуджи дип атыйлар. Ошаган шундай. Беренче яңалыгыбыздан башлыйк. Гөмбәнең тәмен ничек әйтер идең? Ничек тасвирлар идең? Гөмбәнең тәмен. Гөмбәнең минем иткә шатам. Умами тылсымы дип тә йөртәләр инде. Ишеткәнегез бармы? Умами тәмләрнең бишенче тәме дип атала. Менә Ишеткән юк иде. Япон ашамлыкларында бик әһәмият бирәләр име даши. Тузлы да түгел, баллы да түгел, менә үзенчәлекле бер тәм. Ике сүздән тора бу. Умами, умай, тәмле дигән сүз. Һәм ми тәм дигән сүз. Тәмле тәм. Бу тәмне Токио университеты химия профессоры Кикунаe Икеда тапкан. Ләкин башта моны итмәгәннәр, кабул итмәгәннәр, мондый тәм юк дип, менә бер гасырдан соң, менә 100 елдан соң моның белән килешкәннәр. Менә шундый тәм бар икәнлеген. Күбрәк менә итә була инде ул, менә гөмбәдә була, менә гөмбә белән итне ошаттырдың бит. Хәтта кофеның тәме дә. Тагын нинди тәмнәрне әйтергә була? Умамига кергән тәмнәрдән. Япон ашында кулланыла торган мисо. Әйе.
Soda miso kullanıyorlar монда көн сайын. Япон ашамлыкларында kullanıла торган менә шуларның тәме менә диңгез үсемлекләрен бик еш kullanалар бит инде. Шуларның тәме умами була инде. Умами тәме дип атала. Гөмбә дигәч тә искә төште. Без төрки халыклар белән программалар төшердек бит. Үзбәк булсын, кыргыз булсын, татар, төрек, бер-беребезнең телләрен никадәр аңлыйбыз дип. Мин гел бу гөмбә сүзен кулланам. Гөмбә сүзе бүтән телләрдә юк. Японнар көн саен гөмбә ашый. Гөмбә ашый дип инде. И уйлыйлар инде көн саен нәрсә ашыйлар соң бу японнар җөмләне аңлый, гөмбәне генә аңламый. Булса дөгедер инде дип тәнитәләр инде. Дөгеме диләр инде. Юк, мәйтәм, дөге дә түгел. Японнар көн саен гөмбә ашый. Исем китте. Япониягә килгәч, магазинга кергәч, гөмбәнең төрләре нинди генә юк. Менә иң кимендә бер 10 төр бар име гөмбәдән. Бар, әйе. Японнар көн саен гөмбә ашый, чыннан да. Көн саен иртә белән ашка да салалар, ризыкка да салалар. Гөмбәнең төрле менә 10-20 төре бар. Майтаке дигән төрө шул бик тәмле була инде. Мгм. Үзем яратам шитаке, Ши- шундый тәмле шитаке. Көндә ашыйбыз, әйме? Көндә ашыйбыз шейтакиларны. Тагы корытылган гөмбә, корытылган гөмбә. Корытылган гөмбә тагы да файдалырак икән ул. Hmm. Аны ул корытылган гөмбәне башта җибетәләр суга салып. Нинди ашамлыклар менә Татарстанда булмаган, менә японнар менә чыннан да шундый күп ашый дигән. Бармы шундый менә? Япониягә килгәч, минем рационда нәрсә үзгәрде? Гөмбә. Болай гөмбә ашаганым юк иде минем. Без татарлар да гөмбә ашамыйбыз бит. Шул Гөмбә ашаган. бабовый ларны ашыйлар инде эми күбрәк. Әйе. Теге муяши күп ашыйлар. Муяши ул отросток. Әйе. Абый. Яшелчә күп ашыйлар, име? Яшелчә. Яшелчә күп ашыйлар. Урман ниләрен күп ашыйлар. Урманда үскән яшелчәләр күп ашыйлар. Татарлар гөмбә ашамый дигәндәй, руслар күп ашый, име гөмбәне? Әйе. Ашамый гөмбәне. Хәзер инде татарлар да ашый башлады кебек. Йөриләр, Теге гөмбә теплицада, җыярга ишетелә теплицада башлады. үстерәләр, име? Үстереп теге. Үстермиләр, үстерүчеләр дә бар иде. Болай урманга да йөрүчеләр күбәйде бит. Элек Урман юк иде кебек. курыкмыйча ашыйлар. Белеп инде, белеп, сайлап. Ләкин Япониядә урманнан җыеп ашаучылар юк. Юк, әйе. Алай бик никадәр профессионал, никадәр белгеч булса да, нитмәйме, ышанмый, барыбер. Әйе. Анда бит инде кечкенә генә ни булса да бетте дигән сүз. Отани шоһей. Бейсбол. Бейсбол. Менә Бейсбол. бит чыкты яңалыкларда. Әллә Шулай ничә миллион, миллиардмы анда ничәдер нилек вилла алган дип чыгардылар. Юк, Лос-Анджелеста. күрмәдем әле ансын. Әйе, монда Утани бөтенләй дә. Яңалык. Кайсы программаны ачма, гел. Өйләрен даже күрсәттеләр. Менә мин инде өстән генә мин әле эзләп караган идем Лос-Анджелестан да өйләр нинди клубта итәле ул. Шуннан 20 генә километр икән. Ул шул тирәләрне карап чыктым, картадан әле тапмадым. Эзлим шуны. Хәзер шундый җайлымы? Ул Бик Google җайлы бит хакырда инде. йөр дөньяны. Син ни күргән бармы? Менә уен бар. Шундый уен бар. Бар, әйе. Сиңа бер җирне күрсәтә, син аны табырга тиеш. Табырга тиеш, әйе, бар. Уйнаган бармы ул уенны? Бар. Син аны тиз табыр идең, име? Сиңа Юк, Япония бик тиз табып булмый. Әле бер уйнап карадык без аны. Бурятия килеп чыкты инде, әйме? Шул Бурятия бит инде шундый, Россия шундый киң бит инде, әйме? Шул Буратияда шундый якын җирне мин әйттем инде. Белмичә, нитмичә генә шулай бер точка бастым. Шунда 20 километр гынамы шунда якын чыкты инде шул Буратияда. Аптырадык инде, ничек инде шулай дип. Әле мен Россия икәнен дә белмим әле. Раз, мәйтәм, Бурятия микән әллә бу дигән. Ни генә бар иде. Трасса бар ул уен белән. Мин дә яратам ул уенны. Вакыт кына кирәк, име? Утырырга кирәк. Вакыт кирәк, шул вакыт кирәк. Таулар белән бит инде картаны да бик яхшы белергә кирәк, име? Көнчыгыш, көнбатыш, Әйе.
Кайсы якка җил искән дигәндәй, аларны белмәсәң, Хәзер бик җайлы инде менә нидә генә телефонда бит инде карта хәзер. Элек без алай йөрмәгән идек менә. Әле бу карта белән без әле бер соңгы 3 елда гына башладык бу. элек юк идемени. Аңынчы бар иде. Сез Ишеткән дә бар белмәдегез. иде инде. Бөтен кеше йөри дә инде. Нигәдер менә язысы килмәде инде. Кәгазь картадан бездә китабы бар инде шул 100 данлык тауның шуның картасын ачып, китер алдыннан комбинага кереп, копия ясап, шул копия белән йөри идек инде тауда. Ничек адашмыйча йөргәнбез. Менә башыма сыймый инде. Хәзер гел шушы телефондан гына йөрибез бит. Телефондан да бөтен уңга, сулга бөтенесе язылган. Ничә минут, менә шул бер точкадан бер точкага ничә минут икәнен дә язылган. Ничә метр менәсе дә язылган. Ничә сәгать менәсе дә язылган. Бөтенесе язылган инде. Хәзер бик җиңел. Белмичә инде ничә сәгать бурасы икән соң әле, кайчан төшеп җитәрбез икән соң инде дип менә белмәгән килеш, белмәгән. Менә шул картадан гына карыйсың инде. Карта бит инде ул кәгазь кая торганын күрсәтми синең. Әйе, әйе. Мгм. Ну, ул да кызык име? Кызык инде. Хәзер дә йөриләр шулай бабайлар. Үзең үзең итәсең, үзең табасың, үзең Башыңны эшләтәсең инде. тавышыңны эшләтәсең. Әйе, әйе. Тагы йөрүчеләрдән, тауга менүчеләр, ирләрме күбрәк, хатыннармы күбрәк? Бу хәзер Ирләр күбрәк, ирләр. хатыннар күбрәктер инде, име? М, Менә марафонда да шулай бит, ирләр күбрәк, име? Хатын-кыз. э, Марафонда 55-нче урын булган бит әле минем. Аптырадым инде, шундый аптырадым. Мин шундый әкрен йөгердем. Шундый әкрен йөгердем, мин инде иң соңгыдыр дип уйлаган идем. Минем арттан дөнья кеше. Чираттагы яңалык, японнар, японнар ни өчен быел Япониядә симерү дәрәҗәсе тагы иң түбән дәрәҗәдә? Симере буенча моны. Әйе, әйе, симерү буенча. Менә симерү буенча монда илләрне карасак, Япония соңгы иң түбән дәрәҗәдә. 3,7 диелгән, име? 3,7% дигән сүзне аңлата. Симерү чире, химан дип атала японча. Менә obesity инде, obesity. Беренче чиратларда Америка, Россия инде, Рәсәй беренче чиратларда 40%, 35%, 30% дип китә инде шулай. Төркиядә дә 25%, 30% тирәсе. Авропа илләрендә дә 30%, 25%, 20% диелгән. Ой, икән. Әйе. Бу инде ашамлык белән бәйле инде бу да. Теге генетик кына түгел. Генетик кына түгел, хәтта менә Австралиядә дә шундый, анда да 30%, 35% шундый кешеләрне таныйм. Нигә Австралиягә күчеп килгән японнар менә 2-3 елда 10 килограммга арткан. Әйе, андагы ашамлыкларны ашап, алар кебек. Ну, ашамлык бик мөһим инде. Ашамлык һәм физик күнегүләр. Әйе, менә тауларга менәргә кирәк, име тауларга. Юктыр име анда? Тауда инде Бармы симез? тазалар күренми инде. Менә алмыйлар бит. Менә алмый инде, име симез Менә кеше. булмый. Әйе, әйе. Марафонда да юк симез кеше. Э, Ультрада бар идеме, ультрада симез? Юк, юк иде. Әйтмә, юк, юк бит. Булса да инде бер-ике кеше була, алар кала инде теге йөгерә алмагач. Токио марафонда бар иде. Иң ахырдан инде аларында бетерә алмаганнардыр инде. Шундый таза кешеләр Әйе, йөгерә иде. шундый менә японнардан яхшы хәбәр. Искиткеч. Әйе, искиткеч. Менә мәктәп балаларына, име мәктәп балаларында юк симез кеше. Минем чорда да юк иде. Татарстанда укыган, хәтта минем сыйныфымда барысы Шул элек юк иде кебек. Без укыганда да юк иде. Хәзер бардыр име күпмедер. хәзер? Менә шул ашамлыклардыр инде, име? Хәрәкәтсез тормыш, компьютер алдында утыралар бит инде балаларга. Шул. Урамга да чыкмыйлар. Техника бозды Һәм форманы безнең. һәм начар, ләкин ул начар якларын кешенең үз кулында инде. Шуның өчен өстәмә күнегүләр ясарга кирәк. Хәрәкәт тә бәрәкәт. Әйе, хәрәкәттә бәрәкәт, әлбәттә. Хәрәкәттә калыйк. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз.
һәм кайдан караганыгызны да языгыз. Безгә бик кызык. Дөньяның кайсы почмакларыннан безне карыйлар икән, татарча белүчеләр. Әйе, языгыз. Әйе, Көтәбез. лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Алсуның да каналы бар, аның да таулар белән бәйле кызыклы бик видеолар куя, аңа да язарга онытмагыз. Шулай ук безнең видеоларны дусларыгыз һәм туганнарыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле саубуллашабыз. Sağ buluruz.